MTV. Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Телекраннар каршында җыелгансыз икән, димәк, үз вазифама керешергә вакыт. Ипләп кенә 15 җыр һәм җырчыны позициялар буйлап урнаштырып чыгыйк. Артистларга килгәндә, башка кешеләр кебек үк балачакта һәркемнең дә кумиры идеалы була. Кайберәүләрнеке хәтта хәзер дә бар. Шушы темага тукталып, бүген җырчылардан аларның кумирлары турында сорашып алыйк әле. Исемем Айваз Садыров, бу музыкаль кайма хит парады. Без башлыйбыз. Музыкаль кайма хит парадын ачып җибәрүче Рөстәм һәм Лейла Галиевлар кумирлар темасына килгәндә Салават, Айдар Галимовларны үзләренә үрнәк итеп куя торган булганнар. Элегрәк, хәзер исә аерып кына кумир дип атарлык кешеләре юк. Алар фикеренчә, кеше кемнедер үзенә идеал итеп куйса, аңа охшый башлый. Нәтиҗәдә пародия килеп чыга. Кемнеңдер иҗатын, җырларын яратырга мөмкин, тик моны кумир белән бутарга ярамый. Менә шундыйрак фикерләр белдерде Галиевлар. Бүген алар кулга-кул тотынышып, 15-нче позициядән кузгалып китәләр. Isingdami jonim sening bilan Tavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Tuttanıp g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga-qo'l tuttanıp g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga Barcha alam xarsha şahidlar Qo'lga-qo'l tuttanib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga-qo'l tuttanib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Muhabbatning jimishlari bo'lib Iminsa aziz bolalar Tirishqanda borsin Xudoy berar Imingina tursin dunyolar Qo'lga-qo'l tuttanib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga-qo'l tuttanib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga
Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Европа һәм Шәрык стильләрендә җырлаучы Рамил Айметдинов кичкенәдән үк Илһам Шакиров һәм Әлфия Авзалова җырларын тыңлап үскән. Шуңа өстәп, 8 яшендә Рамил Майкл Джексон иҗаты белән кызыксына башлый. Кумиры турында Рамил шулкадәр күп мәгълүмат туплый ки, хәтта бөтен бүлмәсе тула. Әле дә стенасында Джексонның сурәте эленеп тора икән. Ә без бүген Айметдиновны 14нче позицияга элеп куябыз. Үзен түгел әлбәттә, җырын «Ай-һай, җаным» композициясен. Казанкулар! Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың, айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа, нурларыңа үрелсәң, ник качасың болытка. Дигәнсең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен, барыбер ялап алырмын йөрәгем. Бергә! Ай-ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай-ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Бергә, дуслар, җырлыйбыз! Алкышлар! Ой нурлары сихерле, санаусыз серләре, ятмәсеңә эләксәм, хай кытылу икеле. Көтәм синең язмәңдә, йөрәгем сибеп тибә. Чыгая балыклардан, нур сибеп бар җиргә дә. Җитә җирләрдә җигәмдә, мәдәр бәрмән күкләргә. Бар бер үземне кәйтем көткенә. Кулар! Ай-ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай-ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Бергә, дуслар! Сүзләр бик гади, шуның өчен бергәләп җырлыйбыз. Ай-ай, җаным. Ай-ай. Һәм сез ай-ай. Тагын ишетелми. Ай-ай. Сез. Молодцы, бергә җырлыйбыз. Ай-ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай-ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Бергә! Ай-ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай-ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Музыкаль кайма хит парады алга таба дәвам итә. Без 13нче баскычка килеп җиттек. Һәм әлеге урынны Шәшкәгә тапшырабыз. Ни гаҗәп, җырчы күпме генә уйланмасын, кумирларын исенә төшерә алмады.
Димәк, шәшкәнең кумирлары юк һәм булмаганда, бәлки ул үзенә үзе идеалдыр. Нәрсәсе начар? Үз-үзеңне яратасың, димәк, ни генә эшләмә, барысы да кичерелә һәм кабул ителә. Шәхсән, бу минем фикер. Ә җырчы үз уен җыр аша итеп бирер. Нигә клибы белән шәшкә хит-парадта 13-нче. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөю үрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасың. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасың. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Алга таба атлыйбыз. 12-нче баскыч. Биредә урын алучы җырчы кичкенәдән барыбызга да таныш Әлфинә Әсхәмова җырларына гашыйк булган. Сүзем Эльмира Нәгыймова турында. Шул рәвешле Нәгыймова әлеге җырчының барлык җырларында яттан белә дисәк, ялгыш булмас. Хәзер исә әллә үзе җырлый башлаганга, Эльмира чит ил артистлары иҗатын хөрмәт итә икән. Селена Гомес, Ариана Гранде шул исәптән. Джастин Биберны да ярата. Тик җырлавын гына, үзен түгел, тагын Руслан Кераметдиновны да ярата. Бу очракта җырлавын гына түгел, ә үзен дә. Әйдәгез Эльмирага сүз тапшырып, клибына күз салыйк. Әткәемнең бәләкәй кызы. 12-нче урын. Бала чагым еллар агымында, җилләр кебек сизенми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Син үзеңдә сабый күңелле бит, чәчләреңә шуллар керсә дә, балам диеп татлы күчтән әшең, йөртәсеңме һаман көсәңдә. Бала чагым еллар агымында, җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Ике берледән торучы матур гына позиция һәм шушы саннар кебек матур гына пар Рамазановлар биредә урын алыр. Зинира кичкенәдән бүгенге көнгәчә Зәйнәп Фәрхетдинова иҗатына гашыйк булса, Ризат Салават, Айдар Галимов кебек шәхес иҗатларына мөкибән. Гомумән әйткәндә, Ризатның аерып кына әйтерлек кумиры юк. Бер җырчыда бер сыйфат ошаса, икенче җырчы бөтенләй икенче сыйфаты белән үзенә җәлеп итәргә мөмкин ди ул. Ә бер пәп итеп алуга килгәндә, монда инде бер сүзсез 11-нче баскыч аларныкы дип әйтеп була.
шей һәм кыйммакытан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите күпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите күпкәннән. Шайрышу көллешу, рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең. Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите күпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите күпкәннән. Парадыбызның беренче унлыгы ачык. Бу позицияда урын алучы җырчы ул Артур Салихов. Артур кичкенәдән футбол белән җилләнгәнгә, Роналдо аның өчен дөньядагы 3 яхшы кешенең берсе булып саналган. Хәзер исә кумирлар исемлегендә Элвис Пресли урын алып тора. Гадәттә үз кумирларына охшарга теләүчеләр еш очрый. Артур көннәрдән бер көнне стилен, имиджын үзгәртеп ташласа, аптырап калмагыз. Моңа әлбәттә Элвис гаепле. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытыр да, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыймаддинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Дилә Булат Нигъмәтуллиннар, Реза Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыйхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нигъмәтҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Бу бит хит-парадтагы җырчылар! Музыкаль койма концерты! Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлы Әхмәтов, Илмира Нагыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297-43-77.
Шаңғы киіп, асфальт бойлап кибетке барышы Линар мажараларының түп геройы Линар Яшин bu атнада популярлар рәтендә 9-нчы. Линарның кумирларына килгәндә, егет айырып кына бер генә кешене дә әйтә алмый. Гомумән әйтсәк, әлеге исемлеккә танылган җырчылар һәм музыкантлар керә икән. Бала чагыннан бирле Яшин аларга карап, алар кебек булырга хыяллана торган булган. Әйтергә кирәк, егет хыялын тормышка ашырган дияргә була. Позиция номерын атадым, күзләр яна клибын карыйсы гына калды. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул титерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласа буеңны бәхет икәнни. Аның күзләре яна, аның күзләре яна, аның күзләре яна. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласа буеңны бәхет икәнни. Төннәрен үләп ята, инде сагынган, һәм йокысы кача, үләп ярата, сиңа көндә шаша, бүләктең канатлар шулар белән эчә. Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегез җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган, ышаныгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул титерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласа буеңны бәхет икәнни. Музыкаль каймак хит парадының экватор сызыгына килеп җиттек. Шушы алтын уртаны бу атнада Эльмира Сөләймановага тапшырыйк. Кичкенә чагыннан алып хәзерге көнгәчә Эльмираның кумиры бердән-бер кеше. Хәния Фәрхи. Сөләйманова аның җырларын туктамыйча көннәр буе тыңларга мөмкин. Алга да шулай булачак. Уем фикерем үзгәрмәячәк ди җырчы. Менә шулай кырт кисүче төпле фикерле Сөләйманованы 8-нче баскычка теркәп куярбыз. Тик башта җырын башкарсын. Türelege balanı Kisme yaramaz balam Yazmışına kağılmasın Balan aşısı balam Balakayım balan aşı Aşama bir gözüp Aşı balanın demleri Ömrüge kalır singip Balakayım balan aşı Aşama bir gözüp Aşı balanın demleri Ömrüge kalır singip Uzaklamaz karlar yağar Jayatır şıbalanın Yazmış yolu yaktı bulasın Ey Hudayım balamının Balakayım balan aşı Aşama bir gezip Aşı balanın demleri Ömrüge kal Музыкаль кайма хит парады дәвам итә. Без 7-нче баскычта. Биредә урын алучы Рамил Галимҗанов өчен идеаллар ул әтисе һәм әнисе. Кичкенәдән Рамил алар кебек булачакмын дип үз-үзенә сүз биргән. Миңа калса, сүзен үтәгәндер. Чөнки карап торышка Галимҗановта әлләри минуслар күрмәссең. Сабыр, сүзен үлчәп сөйли, кычкырып әллә кем булып йөрергә яратмый. Шулай да кумирга килсәк, ул легендар Руки Вверх төркеме икән. Җырчы әлеге төркемнең бөтен җырларын да яттан белә. Бәлки күптән түгел Сергей Жуков Казанга килгәч тә аның белән очрашкандыр. Монысы безгә караңгы. Хәзер исә туктап Рамилгә сүзне бирик. 7-нче позициядә урын алып, ул безгә
түзмичә булмый дип җырлап бирер. Ялгышлар була, юллар гел бармай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елы йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныгырак әле яшимен. Йөрәк аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргеләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныгырак әле яшимен. Музыкаль кайма хит парадының 6-нчы баскычын яулаучы Ландышта бадачакта үз әти-әнисен идеал итеп куйган. Ә кумирлары булмаган Ландышның. Дөрес, кайбер кешенең иҗатына, тормышына сокланганы булган аның. Тик бу чиста соклану гына. Ә башына акылны югалтып табыну түгел. Аның каравы Нигъмәтҗановның хәзер мәңгелек кумиры бар. Ул Фәрит Таишев. Шунысын әйтергә кирәк, башкалардан айырмалы буларак, бу очракта кумир киресенчә фанатының җырын тыңлый. Ә Ландыш исә рәхәтләнеп җырлый бирә. Бүген дә ул кумиры белән бергә төшкән клибын безгә тәкъдим итер. Барыбыз. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Яратма дип әйтеп була микән, ялкынланып сөйгән йөрәккә, мең кат яраланып тиксә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлеген ачып җибәрәбез. Алина Әхмәтшинаның да кайбер башкаручылар кебек айырып әйтерлек кумирлары юк икән. Дөрес, кемнеңдер җырын ошатып, тыңлап йөрергә мөмкинсең. Тик әле бу җырчыны кумир дип атау түгел. Киңәш кирәк вакытта Әхмәтшина әнисе белән киңәшләшә. Бүгенге көндә иң якын кешесе дә әнисе. Ә кумирларга килгәндә алар булмастыр мөгаен. Иң яхшысы үзең кемнеңдер кумиры идеалы булып. Ә моның өчен күпме тир түгәргә кирәк. Һәм ничә трактор арбасын тутырып алма җыярга кирәк.
Yozlar жетсе olmag'ashim terine oq sheshakka Yozlar жетсе olmag'ashim terine oq sheshakka O'rtaq suyu ilsin bizni baxtli kelashakka O'rtaq suyu ilsin bizni baxtli kelashakka olmasa olmasilla olmalari balg'ana olmasa olmasilla olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana olmasa olmasilla olmalari balg'ana olmasa olmasilla olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim jonim yonlarimda qolg'ana Bit ishlaring olsa sening olma kebek to'garek Bit ishlaring olsa sening olma kebek to'garek Yuragime oshib kirding bo'lding malak kubelek Yuragime oshib kirding bo'lding malak kubelek olmasa olmasilla olmalari balg'ana olmasa olmasilla olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim jonim yonlarimda qolg'ana Seni kötüp bağırkayım kerermen közlerime Seni kötüp bağırkayım kerermen közlerime Suyu utları qabızdın sen benim yüreğimde Suyu utların qabızdın sen benim yüreğimde olmasa olmasilla olmalari balg'ana olmasa olmasilla olmalari balg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Umrlikka suydim seni yonlarimda qolg'ana Hit paralarımızın 4-nji pozitsiyasına ayak bastık. Әбирдә безне юкәләр шәшәгә атады җырлаучы Рөстәм Асадуллин каршы ала. Әлеге башкаручы күп кенә җырчы кебек үк Салават һәм Хәния Фәрхи иҗатына мөкибә. Үзе әйтүенчә, аларның җырларын тыңлаганда җырдагы, җырчыдагы бөтен энергетика синең аша уза. Рус эстрадасыннан Кузьмин, Лепс, Сукачев иҗатларын хөрмәт итә иптәш Асадуллин. Кем белә, бәлки киләчәктә шушы артистлар кебек үк кыздыра башлар егетебез. Анысын вакыт күрсәтер. Әлегә ул юкәләр шәшәгә атады дип саф татарча җырлый һәм 4-нче баскычка урнаша. Çiçekler jaydım üzekleri kiyiken seni kütem sağınıdım Qayşan kileri segiken Yüköle şeşe vata kömmelimde yovata Gürevütke yaşlı göle Yüreğime utu salıva Yüköle şeşe vata Dünyalarlı gizem giş, gizem irten Yüreğime de sin bir şeşiken Kilmi kalma dil irken Yüköle şeşe vata Kömmelimde yuvata Gürlevütke yaşlı göde Yüreğime utu salıva Yüköle şeşe vata Музыкаль кайма хит парады дәвам итә. Без беренче өчлектә. Әти-әниләрен төп үрнәк итеп куючылар бихисап. Шуларның берсе Диана Тажетдинова. Диана да әтисе Татарстан Республикасының халык артисты Рафик Тажетдинов нинди киңәшләр биреп калдырган, барысын да үтәп барырга тырыша. Тавышны дөрес итеп кую, җырлау манерасы, хәрәкәтләр барысы да әтием киңәшләре ди Тажетдинова. Билгеле, бу исемлекнең беренче пункты итеп Мишәр характеры дип язып куйсаң, шулай ук хата булмас. Үҗәт, үҗәт һәм тагы бер кат үҗәт. Кыскасы, сезнең телеэкраннарда үҗәт Диана Тажетдинова. Yolg'izda tugul, porlida tugul, hislari bo'lsa da, muhabbat
түгел. Yollar bir bulsa da, oylar ayrılsa da, atlar biz meni şulay kevgel. Söylerge jitmez yürek türünde sağışım bitmez şuşu halatim man şişmese de minen ol gitmez canımdan gitmez yalnız da tügel parla da tügel hisler bulsa da mehabbet tügel. Yollar bir bulsa da, oylar ayrılsa da, atlar biz meni şulay kevgel. Yalnız da tügel, parla da tügel, hisler bulsa da, mehabbet tügel. Yollar bir bulsa da, oylar ayrılsa da, atlar biz meni şulay kevgel. Салават Фатхетдиновның альбомнарын жиып бару, bir артлы жырларын ятлау, йотлыгып аның композицияларын тыңлау. Бу симптомнар Динара Рәхимовага да кагылган булып чыкты. Тыңлаган сайын әлеге кешегә карата хөрмәтем соклануын арта ди башкаручы. Димәк, фикере әле дә үзгәрмәгән Динарның. Әйтергә кирәк, хит-парадта жыры да үзгәрмәде. Шулай ук Ташлама клибы. Бу атнада бары 2нче урында. Taşlama maturum, yüreğim iregir talpınır. Koyuşның yaktısı жылытмас, жылытмас, yaralı yüreğim yalganmaz. Taşlama sen mine taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yangırlar, bulmasın kümerden uşaklar. Taşlama sen mine taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yangırlar, bulmasın kümerden uşaklar. Ağır bulur minem canıma, canıma, gerek tügel mine taşlarga. Biz ikevimiz, var kelgen ikimiz, gereksin irekme talpınma. Taşlama sen mine taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yangırlar, bulmasın kümerden uşaklar. Birinchi позиция хуҗалары сезнең алдыгызда. Әлеге титулга бу атнада Алсу һәм Азат Фазлыевлар лайык. Хәтерләсәгез, Рәсим Низамовның Кайыннар арасында җыры күпләрнең күңеленә хуш килгән иде. Әлеге Җил Фазлыевларны да әйләнеп узмаган булып чыкты. Иҗатына карап кына түгел, кеше буларак алсаң да Низамовка карата ихтирамларыбыз зур ди алар. Гомумән, кемнәр эшли, кемнәр тик ятмый, алар барысы да Фазлыевлар өчен кумирлар. Шуннан чыгып нәтиҗә ясый. Алар үзләренә үзләре кумир булып чыгалар. Үзләре җырлыйлар, үзләре бийләр, бер көндә тик тормыйлар, тигендә монда чабалар һәм ышалар. Синең яныңа ышалар. Күзләрен карасын бигрәк сагындырды, ашкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җитте җигеп җилкәннәренә, ышам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда бимин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк, сөйрәп тулган, ышам синең
Alo әнем. Hazır kaytabız әнем. Illiga illi. Koyatılysın. Şunda al baram. Men seni жанашым yılmayıp qarşılarımın yağımlı qarашlarım irkeler. Yaratkan yürekler hiksiz kavuşalar. Məxəbətə yox bir dolu kiriterler. Şilide, boranda demin, bilese de tutma yollarında. Yürek, yürek dolan, yaşam senin yanlarına. Şilide, boranda demin, bilese de tutma yollarında. Yürek, yürek dolan, yaşam senin yanlarına. Менә шул җәмәгать 15 баскыч үз ияләрен тапты. Җырлар яңгырады. Айваз Сагыровның да эше шуның белән төгәлләнде. Саубуллашып торыйк. Шуны онытмагыз. Һәркем үзе өчен шәхес, һәркем үзе өчен кумир. Пока.